Утырышта тормышны тәэмин итүче барлык службалар җитәкчеләре отчетлары тыңланды. Работали круглосуточно, отключили основные участки в час 30. Ну и до утра по обращениям по этим работали и дальше продолжаем работать. В связи с ветром были заживания дымоходов, значит, по Нурлатской 14, квартира 24, вызывали они Ярулина, кто обслуживал контурный котел, тот вызвал нас, нам пришлось поставить заглушку, так обратно тягу туда задувало. Ике контурлы газ казаннарына хезмәт күрсәтү инде беренче генә тапкыр түгел, кабат бәхәс уятты. Район башлыгы җаваплы затларга әлеге мәсьәләне киләү буенча ашыгыч чаралар күрергә чакырды. Нурлатта бер көндә декада яртысы нормасы кар яуды. Җылылык шелтәре промаческа җәмгыятьләре штатлы режимда эшләделәр. Килеп туган аерым очраклар урында хәл ителде. Чөнки бар нәрсә җентекле контрольдә булды. Әмма уяулык һәр чак беренче планда булырга тиеш. В целом, я сказал, удовлетворительно, особых, так скажем, сбоев, которые повлекли серьезные последствия, не было. Были, конечно, моменты, это Селингуш у нас оставался там некоторое время без газа. Шулай да утырышта төп акцент юллар һәм урамнарны чистартуга юнәлдерелде. Шәһәрнең үзәк урамнары гына түгел, микрорайоннар, поселок ара трасса да үз вакытында кардан арындырылырга тиеш. Һәм монда проблемалар да юк түгел. 125-нче янгын чәчте, район үзәк хастаханәсе, район электр шелтәрләре, Нурлатгаз җәмгыяте, җылылык шелтәре һәм юл хезмәтләре тәүлек дәвамында ситуациягә мониторинг үткәрәләр. Наши все координированные действия, вот эти слаженные, они в любом случае и результат дают. Конечно же, это в первую очередь, еще раз говорю, дворовые территории смотрите, подъездовые территории, шаговая доступность должна быть обеспечена.